Шихабиддин Маржани хазратларының кабрын зиярат итәргә теләүчеләр күптер. Аның эшләре белән танышкан кеше аның кабре белән дә танышырга уйлый. Шул ук вакытта Каюм Насыри булсын. Шул ук вакытта менә безнең әле быел 160 еллаган билгеләп үтә торган зур галимыбыз Галимҗан Баруди хәзрәтләре, алар биредә, аларның династиясе, Галиевлар нәселе биредә, менә шушындый шәхесләр биредә җирләнгән. Аннан соң инде шул ук Габдулла Тукай булсын, шул ук вакытта Әхмәт Хади Максуди. Күңелләр сыкырый хаталарга, әҗәлең килгәнче килсин тәүбәгә. Нәфсең әйтә синең вакытың күп ди, бәркем кулында да ышаныч юк бит. Валлаһи биллаһи хисабың зурдыр, соң сулыш килгәнче килсин тәүбәгә. Зиратларга барып Кур'ан укырга ярамый, дуга кылырга ярамый дигән әйберләрне дә ишетергә туры килә. Галимыбыз Шихабиддин Маржани хәзрәтләренә әйләнеп кайтасым килә. Менә ул хаҗга барганда Казаннан киткән, инде бер кешенең кабрын зиярат кылырга бара. Кур'ан укып, багышлап, дуга кылып киттем дип яза ул үзенең китабында. Менә бу безгә шундый зур галимнәрнең дәлиле бар икән, әйе, ул шәригатькә каршы килә торган гамәлләр түгел икәнен без иншаалла беләбез шуны. Калбне уята Кур'ан дәлил белән, иманлы гамәлләр җәннәткә илтә. Уян син уян, гафләт йокысыннан, каберең ачыл. Халык килгәндә шушы каберлеккә рәхәтләнеп ул кирип, карап китә торган булсын. Безнең татар халкы кайсы гына җирдә яшәмәсен, ул килеп үзенең ата-бабаларының нинди зур эш башкарган шәхесләрнең каберләрен алар белергә тиеш. Халыкка килгәчтен инде рәхәтләнеп зиярат кылып, күреп, үзләренең тарихын барлап китергә мөмкинчелек бирә торган урын булса иде дип без калабыз инде.